Исәнмесез, хөрмәтле укучылар. Бәбәк белән танышуыбызны дәвам итәбез. Һәр гел үз сабагында чәчәк ата ди татар халык мәкале. Бәбәкнең нигезен тәшкил иткән, үзәгендә торган өлеше сабакны өйрәнүгә бүгенге дәресебезне багышларга тәкъдим итәм. Әгәр берничә төр үсемлекнең сабагын буын арасыннан аркылы киссәк, аларның күбесенчә түгәрәк формалы, ә читләре шома яки кырлы булуын күрербез. Ләкин башка формада да булырга мөмкин. Кычыткан сабагы, мәсәлән, 4 кырлы, күрәннең 3 кырлы, исле борчаклың канатлы. Сабакта яфраклар, бәбәк бөреләре, шулай ук чәчәкләр һәм җимешләр үсә. Сабак бу органнарның барысы эчендә терәк булып тора. Димәк, сабакның функциясе терәк булудан гыйбарәт икән. Фотосинтез вакытында яфракларда ясалучы органик матдәләр сабак буйлап тамырларга, бәбәкнең очына, чәчәкләргә, җимешләргә килә. Шулай ук сабак буйлап тамырлардан барлык органнарга су һәм анда эрегән туклыклы матдәләр күчә. Димәк, сабак күчерү, транспортлау функциясендә үти икән. Үләнчел үсемлек сабаклары һәм агач ботакларының нинди төстә булуын исегезгә төшерегез. Үләнчел үсемлекләрдә алар яшел, чөнки үтә күренмәле тирешек астында урнашкан күзәнәкләрдә хлоропластлар була. Димәк, сабаклар фотосинтезлау функциясендә үти. Булардан тыш, сабак тукымаларында запас матдәләр туплана. Димәк, сабак туплау функциясендә үти. Сабакның озынлыкка ничек үсүе белән сез инде бәбәкне өйрәнгәндә таныштыгыз. Сабак озынлыкка үзенең оч күзәнәкләре, ягъни очтан үсү, һәм буын араларының күзәнәкләре бүленү, ягъни буыннан үсү нәтиҗәсендә үсә. Ничек итеп сабак шул чаклы күп бурычлар башкара аласың? Моны аңлау өчен сабакның эчке төзелешен өйрәнү кирәк. Сабакның тышкы өслегендә без тирешекне барлыкка китерүче күзәнәкләр катлавын күрәбез. Картырак ботакларда бу катлау булмый, чөнки аларда вакытлар узу белән күзәнәкләр үлә һәм кубалаклана. Ләкин башта тирешек астында күп катлаулы япма тукыма, бөке катлавы ясала. Япма тукыма астында кабык урнаша, аның эчке өлешен юкәр тәшкил итә. Юкәрдә иләк сыман көпшәләр, запас матдәләр туплаучы күзәнәкләр һәм юкәр җипселләре була. Иләк сыман көпшәләр буйлап, яфракларда барлыкка килгән органик матдәләр үсемлекнең аскы өлешләренә хәрәкәт итә. Юкәр астында ясалгы тукыма, камбий, камбий астында үзагач урнаша. Ул камбий кебек үк төрле күзәнәкләрдән тора. Анда тереклек сәләтен югалткан каналлар һәм җепселләр бар. Бу каналлар буйлап су, анда эрегән минераль матдәләр үсемлекнең эчке өлешләренә күтәрелә. Үзагачта тереклек сәләтен югалтмаган күзәнәкләр дә була. Аларда туклыклы матдәләр туплана. Үзагачтан соң сабакның нәкъ уртасында үзәк урнаша. Биредә запас матдәләр туплана. Сабакта юкәр белән үзагач арасында камбий катлавы була. Камбий ясалгы тукыма булуын искә төшерик. Бу тукыма күзәнәкләре бүленә һәм яңа күзәнәкләр барлыкка килә. Алар үзагачны һәм юкәрне тәшкил итә. Камбий үзагач ягына күзәнәкләрне кабык ягына караганда күбрәк ясый. Шуңа күрә үзагач юкәргә караганда тизрәк калыная. Камбий күзәнәкләре бүленү нәтиҗәсендә сабак калынлыкка үсә. Камбийның бер вегетация чоры эчендәге эшчәнлеге нәтиҗәсендә барлыкка килгән үзагач еллык бөҗраларны хасил итә. Еллык бөҗра ул үзагачның еллык үсеме. Бөҗраның үзәккә якын үткәргеч каналлары эрерәк һәм күбрәк, аны иртә үзагач дип атыйлар. Бөҗраның кабыкка якын өлешендә каналлар вак, калын тышчалы, бу соң үзагач. Кышын камбий күзәнәкләре бүленми, тынлык хәләтендә була. Язын бөреләр ачылу белән камбий да уяна. Үзагачның яңа күзәнәкләре барлыкка килә. Димәк, яңа еллык бөҗралар ясала. Еллык бөҗраларның калынлыгы үсемлекнең нинди шартларда үсүенә бәйле икәнлеге күптән билгеле. Дымлы туфракта үскән агачларның бөҗралары киң, ә коры, комлы җирдә үскәннәрнең тар була. Бер үк елда ясалган бөҗра бер яктан тар, ә икенче яктан киң булырга мөмкин. Бу төрле сәбәпләрдән була. Агачның яктылыкка тартылуыннан, кәүсәнең авыш үсүеннән, янәшәдә агачлар үсү-үсмәвеннән, шулай ук ябылдаш формасыннан. Бу үзенчәлекне тирәлектә ориентлашу өчен дә кулланырга мөмкин.
Су һәм анда эрегән матдәләр тамырдан сабакның үз агачы, аның үткәргеч каналлары буйлап күтәрелә. Органик матдәләр исә яфраклардан үсемлекнең барлык органнарына юкәр һәм аның иләк сыман көпшәләре буйлап күчә. Сабак төзелешенә багышланган дәресебезнең теория өлеше тәмам, практик өлештә көтеп калам.